Тапшыруны дәвам итәбез һәм алдагы котлау сәламен хөрмәтле милләттәшебез Бимеев Равил Рәхимҗан улына юллыйбыз. Бүген 13 февраль көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге онытылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Рахилә Адилхановна, кызы Әлфия Равиловна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Үзебез тапшыруга хат язабыз, ә үзебез алдан ук уйланабыз. Әткәйгә мактау сүзләре ошап та җитмәс дип. Әйе, ул безнең бик гади һәм сабыр кеше. Шулай да яраткан кешебез. Рәхмәт сүзләре артык күбәйтергә мөмкинлек тә, вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөрестләп, синең ярдәмең өчен Аллы рәхмәт әйтәсебез килә. Гомер юлымда ышанычлы ир-ат очратып яшәвемә бүген дә шатланып туя алмыйм. Икәү бергә яраткан ирем белән канат кагып, әлеге катлаулы тормыш юлы буйлап атлый башлавыбызга 4 дистәгә якын еллар узган. Шул дәвердә никадәр авырлыклар күрдек тә, бәхет чиктек. Күпме генә киртәләр очраса да, без аларны барысында сөекле тормыш иптәшем тырышлыгы белән җиңеп чыктык. Шын хатын-кыз бәхете татып, якты дөньяга кызыбыз Әлфияне тудырдык. Әткәем, мин дөньяга килү белән бәхетеннән күкләргә шәйгән. Шуңадыр җиң сызганып, баламның барысы да әйбәт булсын дип армый-талмый эшләгән дә ул. Иске Кулатка совхозында шофер да, склад мөдире дә, аннары аучылык белгече, Мәскәүдә Кранашпан фирмасында шофер-погрузчик булып та эшләде. Кайда гына хезмәт куймасын, аны бар җирдә дә яратып хөрмәт иттеләр. Ә моның сире эш сөйшәнлек, гадилек һәм гаделлектә булды. Башлап мин мәктәпне, аннары югары уку йортын тәмамладым. Кулыма дипломымны алып, яраткан эшемә дә урнаштым. Әтием миңа шәһәрдә җиһазлы фатир, Иске Кулатка эшчеләр поселогында матур өй булдырды. Бер кайчан да, бер нәрсәгә дә без мактанмадык. Бала чагымны серле әкият итеп, ул хәзер дә мине бар җилләрдән, авырлыклардан ышыкларга, якларга һәм сакларга тырыша. Сөекле әтием, яраткан тормыш иптәшем, без сине чын күңелдән матур туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Әле өстәвенә якынлашып килүче ватанны саклаучылар көне белән дә котларга ашыгабыз. Чөнки син безнең бердән-бер саклаучыбыз, яклаучыбыз да. Сиңа ихлас күңелдән бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талу белмәүлек аркасында. Бел, без сине бик яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Әтиләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәң дә барыбер тыела һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минутка утырып, ял итеп ал әле кадерлем. Яратабыз сине нык сөю, олы хөрмәт белән сөеклем. Син әле бик яшь һәм чибәр, сыкланып күзләрем тимәсен. Бер кайчан синең яныңа бәла хәсрәтләр килмәсен. Җитте типтереп 65ләр, ышанмаслык тантана. 65 төрле теләк теләп без хат язабыз аңа. 65-ң җимерерлек булсын таштан тауларны, җиткерерлек булсын алда 80-н, 90-нарны. Гомереңдә байтак шатлык, бик күп куаныч булган. Бушка түгел, матур кышта кадерлебез син туган. Котлыйбыз бәйрәмең белән, теләп изге теләкләр. Арымасын 65 дип синең батыр беләкләр. Кабул итеп бездән алчы, җырларның иң матурын, бирсен Раббым алга таба гомерләрнең сабырын. Хөрмәтле Равил Рәхимҗанович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Тезеләндең син кулларыңда, иде паралыма, төшләремә кереп һәр көн шулай аңа туа, китеп югалма, өзелепләр
miydi Üz gözlerim iydi köresin Aralamaday bigrek tatlı bulup Düşlerime minim köresin Üzülüpler düştü paralamay Yetimlenip kaldı olmağaş Üzülebi indi uzakayım Yalgızlıktan deva bulmağaş Canға ява бары салқын күзлер Бар төсләріне жерге тигізлер Түшләремдә күргән паралыманы Бақшаларда йөрим мин эзләп Üzülüпler düştü паралымакай Yetimленіп қалды olmağaş Üzülәби инде uzakayım Yalgızlıktan dava bulmağaş Üzülüpler